бүгін бик зур бәйрәмгә, тантаналы бәйрәмгә җыелдык. Республика күләм тарафтан уздырган бәйрәмнең нәтиҗәләрен бергәләп эшлибез, бик каты дулкынлана. Чөнки моның кадәр эшләр кабул ителербез дип бер дә уйламаган идек. Килешәсездер, бу бик зур тирән мәгънәгә ия бәйле. Шулай бит, ул шәҗәрәне өйрәнү, ул сугышта катнашкан бабай әбиләрне өйрәнү зур әйбер һәр яшь булган өчен, һәм менә бу идеяны Сабантуй журналына бирде арабыздагы зур кеше, Фәйзулла әфәнди Ислаев, ул тарих фәннәре докторы, һәм әлеге бәйгенең инициативасы аннан чыкты. Biz bunu kitap boyunca bilemiz, Büyük Vatan Savaşı bulgan, nindi soğuşlar bulgan. Özümüzün gailede, bizning nesildagi, uzoqdagi kishilar ondan işe qatnaşkan, bunsin chetda qoladi. Mana bu shajara beygisi aşı, şın bayram bizning uchun. Chunki siz o'zingizning bobolaringizni bunda ko'rsata olasiz. Hem men bik siyinib qo'ydim sizning ishlaringizda. Eskitmali material bunda. O'zina ko'ra har bir materialdan gazeta ishingina tugul, jurnal ishingina tugul, bu g'ibratli voqealar hammasidan. Әлеге диплом белән Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган минем шәҗәрәдә Бөек Ватан сугышы еллары республика күләм бәйгесе җиңүчесе Казан шәһәре 16-нчы татар-инглиз гимназиясының 2-нче сыйныф укучысы Габдрахман Хәсән бүләкләнә. Рәхмәт Габдрахман әфәнде. Менә бу чын мәгънәсендә татар телендә рәхмәт белән килгән безне котлыйбыз. Мин җиңүче шигырьләрен мөхәббәт итәм. Шулай безнең бәйгебезнең җиңүчесе Камилә Мөхәммәдиева чакырыла. Рәхмәт. Матур бүләк, истәлекле фото, шәһәр. Елмайгыз дип әйтимсез. Айнур Гәрәевне чакырабыз. Рәхмәт. Айнур әфәнде. Тимерхан Гыйлмиев. Әфәрин. Тимерхан әфәнде исемегез, үзегез. Шынхан. Шынхан. Эше дә бик әйбәт иде. Лилия Әхмәтова җиңүче. Рәхмәт итегез. Котлыйбыз сезне. Минем бабам Рипов Габделбарый бик күп орден медальләр белән бүләкләнгән. Ул Мемел елгасын кичкәндә Гесудагы батырлыклары өчен Сталинград оборонасы өчен медале белән бүләкләнгән. Мин Айнур Ятазы райондан килдем. Бу эшне без әни белән эшләдек. Бу минем бабам Нурдинов Насих Нурдин улы. Ул Европаны азат итеп, Вена шәһәрендә җиңүне каршыла. Мин Хәсәнов Абдрахман. Мин Набу шәҗәрәне төзеде Җәлил бабам. Мин 19-нчы буында торам.